Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ифирда имам Нансари табшрува. Сиздан кили бириш кансар шуша студида инде хазиратлар биз стазларбуз билан жаб табар таган табшру. Агар дали шунд сарлар усқалган мусаларна узнайм у имам сабашки хазир нуктару диган электрон адресқа юли аласас. біз, иншаллах бисмиллаи тэб башлибас. Инде бүгенге кунагыбызга килгәндә, сезне сарауларға нәзәрәтнең зәккәт хәйрия фонды білгіші Динар хазират Зиядинов жауап кайтарачак. Динар хазират ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тамашачыларыбызга искешерүдә да нәзәрәтнең бик бар. Аларның берсе Зеккат фонды. Инде аның эшчәнлеге да инде ашату бар, бар э шкеленгән кешеләргә дә ярдәм итү өчендәге бар. Буларның барысы белән дә безне бүгенге көннәге без шөгырьләнә. Инде бүгін біз аны sizдән келген сорауларга җавап кайтаручы эксперт итеп чакырдык. Шуңа күрә Бисмилла итеп башлайбыз. Динар хаҗират, инде шуннан да закәт хәйрия фонды турында аерым сөйләшербез. Бүген инде okay. иншаалла моны безнең тамашачылардан килгән сорауларга җавап кайтарсак иде. Намаз укып әйтергән туганым бүлә намаз уку кием нинди булырга тиеш, ягъни киемгә карата нинди бу бармы? Кызык, кызык сорау инде. Әлбәттә, безнең намаз укыганда үз шартлары бар шулай бит. Тәгәр намаз укыганда иратның гаурат җирләре капланган булырга тиеш хатын кызның аерым. Әгәр дә бу сорауны хатын кыз бирсә, үз таләпләре ират кеше биргән булса, үз таләпләре Ләкин без инде әйтә алабыз шуны, агарда ул киен безнең э шөшәгә өрәтләрне каплы анда берниндә сүрәтләр юк икән. Энде ол кием белән әлбәттә намаз укырга мөмкин. Ләкин икенче сырау, икенче мәсьәлә гырда теге ул киеминдә без ышанып калабыз, ул кардәше без мәсәлән бүләк иткәндә ул халял киемдер дип. Ләкин бургы мөмкин эшәрәкләр, мәсәлән, әгәр дә уланы халял түгел ел белән алган һәм сиңа бүләк иткән булса, ул икенче мәсьәлә. Димәк, ә иң тип шартлары бу нәрсәдә ул да булса, шушы кысаларга келерге тиеш, гаверетләрен кабарларга тиеш. Каминде шушы шартларға туры килә икән, әгәр дә ул инде димәк Аллаһ Таала Аллаһ бирса шушы намазларны. Менә намаз укыганда киенний дий ولларга тиеш дигән. Уның мәсәлән, гавереттән тыш саланып тору, турмау тагын инде шартлап кагыла гына мондый ярак шартлар бар. Гумен әдәп ягыннан да инде ме? Иратларның инде киемләре гада тыш теге озын җиңле кием булырга тиеш, бик каты сыланмаган булырга тиеш бит. Хатын кызларның да инде биттән куллар кулларның жерлере шушы җирләргә кадәр, кулышларына кадәр һәм аяклары инде э аяқларның менә шушы тубақ сиягы тубақ сиягына қадар ие инди қапталған бұлырға тиес, инди хәм инди үте көрінмәле бұлырға тиес түгел. Шушы шартлар үтелсә, инди машақат юк, биринч қалғанда, намаз оқымай тұрған туғанның бұла кеткен деп айттылар. Мәсәлән, киши бит Аллаһқа шаңған, оразысын тотқан, лаки намаз оқылмай. Мине монда бір айырма бармы деп намаз намаз Bir qarağanda biz bit kiyimni gumman namaz qoymatan kishilardan сатып alarga mumkin biz. Munda bir artırla şunday şart barma alla. Agar da şu şulay qarasaq, nişektir tege biz indi ayırabız gibi. Mene bu namaz uqaytıran kişi, o üstünrek, o şista paqta, e, namaz uqaytıran kişi, o pışıraq da anardan bir nesek alıp etirge yaramay kibik tüyüla. bu da Шуңа күрә инде без әйтә алабыз, теге аермасы юк. Агарда безгә ул каршы килми икән шәригате безгә, шәригате бездә анда итеге каршылыклар юк икән. Әлбәттә без инде кешегә, кешедән ул кимне кабул итәбез, рәхмәтләр әйтеп, да теген шигә тик ихтирам язык күрсәтәбез, үзебез дә инде рәхмәтләр әйтәбез. Аннан соң бүлек ала белү һәм бүлекне бирә белү ул шулай ук бер инде кешенең күңелендә мәхәббәт уята, бәлки син шушы аның шушы бүләген кабул иткәч аңа рәхәт була кара әле бу мөсөлман кешесе дә бу намаз намазны укый миннән дә әйберләр кабул итә бу ул димәк ул да хади кеше икән минем кебек мин дә ислам белән кызыксыным әле дип бәлки ул да ислам белән кызыксына башлар аллаһ тәгалә белүче инде чыннан да шушындый урында туктасак болады болот да менимче артык бу темага кирип кетип, чөнки инде тиги тууганнар маселеси, аур аур масала шиктер арасында бузасы келмек керек. Катнаш туған тууган балаларынын көбүсү болып болуп өсө. болып болуп өскөнчө кайсыдыр диндин бирсин кабыл этүү пайдалырак болмоо дегилген алдагы суроода. Бу шулай ук бик терең суроо инде агарда Катнаш гайлелер балалар узкеш, гадатта нишек этиенелер эйтэ инде бне. Усер сайлар деп эйтэлэр ибид. Хам тип сарау мунда тра койсадар динне хабул иту яхшурак тегул ме динсиз бу пускенше деп. Албетте инде агарда этиенисе аның динсиз икен, уз бала узкеш узы де динсиз бла. Лекин агарда аның сайлау мөмкинлеге бар икән әгәр дә мәсәлән әтисе әнисе берсе ислам динендә булса икенчесе мәсәлән башка диндә булса ул очракта әлбәттә әлбәттә ислам динен сайларга кирәк чөнки без чагыштыра алмыйбыз диндәрне кайсы кайсы гашырак кайсы начарырак дип безнең өчен без ислам дине генә хак дин һәм шул сәбәпле без әйтәбез ислам дине генә сайлауда дип ә башка диннәрдә ансын без белмибез Ә мен сигезтик ырда башка диннәрден ислам динен таш башка диннәре арасында сайларга дигән сорау булса, ул шурак та инде әлбәттә гыммен бер нәрсәсе бер нәрсәгә ышанып торган кешедән дин турында нәсеблендер кызыксынуган кеше, бәлки Аллаһ Таляны Аллаһка ышанучы кеше, мәсәлән, насара булсынмы, яһуд булсынмы, әлбәттә ул үстен рэктор дип уйлыйм. Динсездән, гыммен атеисттан динлек шәебе трек Инде бисмилла Аллаһу сырау кушабыз безгә тамашачы бер шундый сырау җибергән танышым бик каты сүгене. Машырлыктан түгел, ә гадәте шундый. Ашыбын шулай баса, күрәсең инде. Мондый кешегә ничек сүгүрдән туктарга, ни дисә киңәш бармы гомман? Аман телефатлар бик зур инде ул сүгүне генә түгел, монда инде әйдәк сүгүрдән башлап, аннан соң инде балки гайбетләрне кишеләр алар теге бик каты кызып китә торган кишеләр була гадәттә инде. Ләкин кайберләре инде теге ни өчен сүгенә? Мәсәлән, җәмгыятьтә берничә ир аралашканда, ул сүгенеп үзен үзе алар дәрәҗәсенә күтәрим дип, алар белән тигезләшим дип шулай итеп үзен югарыра күтәрмәкче була. Бу инде теге психологик яктан инде ме? Ә дин шәригать ягыннан әлбәттә сүгенү ул гынох һәм инде Анарга бик күп хадисләр дә дәлил, хәтта Коръанда, изге Коръанда, инде дә бар имин, сүрәләр бар, аятләр дә бар китерелгән. Хәм анды гадәтне туктар туктатыр өчен ул кеше үзе аңларга тиеш аның беренче чиратта нинде зур нашарлык эшли икәнлекне. Шундый бер кыйса ишеткәнем бар. Ул кыйсада шулай дип әйтерләр, ул инде бер Ләкин ул шундый кыса, имештер бер кабиле була. Һәм ул кабиле инде ниндидер агачны, ниндидер агачны алар бит инде урманнарын кисәләр Ул урман урынында қыр итерп ясап, анда бер нәрсә иген кыр, иген кыр ясап, бер нәрсә үстерер өчен. Һәм алар агачларын шулай кырганда, алар аны пилалар белән, нарувкалар белән кисмиләр икән. Ә бүтән авыллар белән җыелып, шушы агачты белән килеп сүгенәләр икән. Хәм сөгөнәләр икән дә, хәм күп мәдәр вакыттан шушы агач кырып, кырып инде авай икән, шири икән име. Хәм менә шушы гадигенә кыссан, шу ул менә шушы сөгөнү ношар нәсәләрнең нинди йыгынтысын аңлата. Ягъни, мәсәлән, ул мәсәлән агырда кеше үзенең иендә ризык янында сөгөнсә, шушы ризыкны ул аннары ашый, ул анарсың ұзің, организмна дип әйтегендә бик нашар ыгынтыясы ул авыр авыруларга китергә мөмкин шулай бит ул шушы әйтәбез фән ягыннан да дәлилләнгән хәтта безнең менә шушы сүзләрнең суга мәсәлән йыгынтысы йыгынтысы һәм әгәрдә яхшы сүзләр күркәм сүзләр исә аллаһ тәләләрнең сүзләрен зикерләр әйтелгән су инде әлбәттә ул файдалы элементларын киресенчә арттыра ә э ашар сүзләр сигән булса сүгөнгән мұсалар ул ризык янда су безнең барлык ризыктагы су бар өчен дә бар бу дигәрлек шуңа күрә файдалы элементларын югалта һәм кешегә зәрерә китерер әле мкин бу бер ягына икенче ягы сүгөнгән кешегә дә гына хәнатанлап торган кешегә дә гынах бу икенче ягы теләфәтеннән караганда инде шуңа да инде шулрганда суларны аптыларга кушалардар әйе әйе шуңа күрәсенки ул Тәнге ас бирә шифасын берә Аллаһ тәне рәхмәте белән инде. Иншалла. Һәм мен тел ягына килгәндә, тел си замок астында булса да, тишләребез һәм иренләребез нәсегә нәселеми сугыну э зур гынах дип әйттек. Шулдан да. Э-э, уман телдә тагын нинди бар. Менә кеше күне буе телдән чыгып кит инде. Әгәр дә ул теге ничек тә теге я бер үзе генә я тагын нәсе булмаса, бар кеше белән дә аралаша, үзенең хезмәттәшләре белән дә аралаша, тел шундый теге нәкъ менә тик тормы торган бер әйбердер. Тагын нинди афәтләр белән нинди афәтләргә китерә ала безнең тел. Әлбәттә, безнең моңа бик гади һәм шулай ук бик күп нәрсәне аңлата торган гади генә бер хадис бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте бер хадисендә, үзегезнең тілдер кезінде һәм аяқ арасындағы әйберлер кезінде сақлағыз яғни жәһәннәмдә кіші әдәм балалары шушы ике нәрсә өчен генә иң күп кіші жәһәннәмгә әләгә дип әйтте ул ғөмүмән шушы хәдиснең һәм менә бу чынлап та без инде теге кардәшләр белән сөйләшкәндә аралашканда онотылып китеп инде кардәшебез турында аңа ошамаган әйберне әйтеп җибәрергә мөмкинбез белә шушыны әйтү ул bir nersi, bile tırp eyti ultağın da korkun şıraq. Bilmeşe eytip anar iske tüşkeş, anar sığın indi ışışı kardeşinden ğafu sırau, ansı ikinci nersi. O men, işe getik, o indi bir korkun iş, hem indi eytleyiş, ikinci bir hadiste ağır da, sen kardeşin bulmağın da, anın turunda ona ışamağın nersini de, Demek bu ми куркыныч, ми куркыныч нәрсәләр. Ул бик сак булырга кирәк. Көп үзеңне ялландырырга кирәк, үзеңне контрольга алырга кирәк дип әйтик миндә. аны шулай контрольгә кирттер өчен иң беренче шартта инде аның зарарлығы турында күбрәк укырга керек, һәм инде нәшә шушы гылым алырга кирәк инде. Шушы вакытта гына кеше аңлагыч гына аның зарарлыгын шушы вакытта үзеңне үзе контрольгә киртә башлый. Булай теге белмичә генә инде авыр аны туктатырга. Әгәр дә беренсене теге тыйса, икенче берне тәкъдим ит дигән шундый бер хыттагы кагыйда бар, дөньявый дип әйтсәк инде, ләкин менә бу шыракта да, мәсәлән, әгәр дә алсак пәйгамбәрбезнең хадисен яхшы сүз генә дәрсен яки

дешмауны, які зікер калулар. Кеше, мәсәлән, кінді оманда, агар да ол тега шундай тіл білен шамитарған іштейкен, нен дейрек зікерлер калуб ері ала. Нәсі шли ала ұлғым мән кеше күні бойына өзінің тілін сақлар үшін. Құр-ан яттан білген ұқиму ол, ұқыра ярамыманы мәрін нені қағайдылар бар? Әйе бұл бек шынды файдалы момент, Минә агарда дә кешеннең тел белән бәйле түгел икән ише. Бу инде теге, без инде ақылда эшләгәндә инде тел белән бәйле булмаса, без бит нәрсәләр эшләйбез? Ирод кагы авыррак бер нәрсә эшләгәндә, икенче берін дә уйлап йөрү бит. Хатын-кызларга җиңлегер инде гадәттә. Аллаһ тәләбе дә Ләкин Агар дә ул әйтә ала икән мөмкинлеге бар икән, әлбәттә зикрләр, шушы гади генә субханаллаһ, אלхәмдулилләһ, аллаһу акбарләрне әйтәп йоруин диме? Яки се ул мәсәлән үзе иренгән күптән түгел генә иренгән, ләкин нәшер әле ятлаган әйберләрне мөхәбәттләп йерсен. У шулай ук файдалы. Менә юкларга әйткәндә дә кеше мәсәлән юга катылмыйша излана име әйтәләр. кеше менә шулай юга катылмыйша тора икән, аңа менә мәсәлән иң хәер бар. Ихлар якларга яткан кемнәреңә сәгатьнең телләрен ишетып ятасы икән, син шушы телләр белән бергә эштән генә берәр зикр әйтәп ятсаң, шундый кырга җитәсең. Чөнки ни өчен? Чөнки теге шайтан безне файдалы эшләремене эшләтәргә бирми дип әйтәбез инде, әйме? Эшләтәсе килми. Шушы аплебез шундый теге тизлә кикрак итепс. Ақошан теге менә богыгына бер сырауда әйттегез кай вакыт шайтан ул безне сүгендерә ни өчен ни өчен чүнке өзенен китерер өчен үзен менә кеше менә сәдр килеп чыкмый эшләгәндә ул сүгенбез берде дә килеп чыкты ди әйте. Ләкин ни өчен килеп чыктан чүнки шайтан үзе теләгенне үзе терегенә ирештек һәм аны сүгендерде шуңа карап килеп чыкты. Әгәр дә кеше шушы сүгенне урынына ул зикры әйтүеп куен булса, аны шулай ук килеп чыкере ди чүнки шайтан кошер иде зикр иткәч.

сүгүнү һәм нашар сүзләр әйтү ул бик зур гынах дип әйтсәк ялышмабыз чөнки телдән афәт бик зур әйтәләр ич юкка гына безнең мәкаләдә юк мәкаләләрдә бар тән ярасы төзәлсә дә җан ярасы төзәлми дип шуңа күрә мына юкка гына әйтмиләр гомумән алганда мәсәлән кемдер анда мәсәлән мин мөсөлмандый һәм кешеләр карыйлар да ә ул мөсөлман инде Теге намазын уки уразын тута, аңа инде гынах кылса да ярый, аны теге намазларын иләре аны каплый дип. Менә ага дип уйлау яраймы? Теге ягъни гынах кыл рахат син намазда буршылма. А алай дип уйлау ул ярамы, чөнки менә хәтта син намазын да, намазларын укысаң да, уразаларын тутсаң да, барышаларын да эшләсәң дә, ул сиңа 100%, 100% Şimdi ki karesin diyen garanti bir meskede mümkün. Çünkü biz kıyamet kendine bileşek biz. Allah Teala'nın rahmeti bile ne kerebiz biz. Buna barış şimdi kısa kısa gına eğitilgen anda bir kişi adam balası o kısa da getirilir. Gün sayın Allah Teala ama granat Хәм инде ул шушы таулы көне көне буе гыйбадәтен кылада, белән шул гранат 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 җимешен ашыйда, шушы су чиста суда тәхәрәтен ала да, яңа кайтып китә гыйбадәтен кылырга икән. Хәбер һәр шулай. Хәтта ул дуа кыла, "Йой Роббым, минем сәҗдәдә килеш белсәм ярар" дип. Аллаһ Таала ансын да кабул итеп, һәм шушы кеше инде үлеп киткәч, Аллаһ Таала аның ул сорый анардан, сене ғаделлик білен хүкім етейм ме, әлі енді өзімнің рахматым білен ме деп. Ол күші айтты, мен әмін ғомыр бір күн ақылым адам, бұл ұйығы деп айтты, ол ана әйтә жәхеннімге ұрғытты ғыз деп айтты. Лекен ол күші ғофы сұрай, ә, Рабам, кешір мені рахмат, өз сенің рахматың білен, сенің рахматың білен деп айтты, ол ақталы айтты, Шушулай, шушуларын ішіле алсын үшін дей, мен сеңа мүмкіндік бердім дей. Гранат жемішеде елға біргіне өсе, мен сеңа хар күні өстердім дей. Аннан сын қатта шушын тұғанына да қалы қылдым дей, сен шәжеде келеш үлген үшін. Қатта бірін де гүнақ қылмаған күші де Аллах тәлің әріхметі біліңіне әлеге алған кебік. Біз енді бірі бізде біле алмай біз. Біздің ақырғы орнымыз қайыкенлікіне. Біз енді Аллах тәлің қорқырға тиеш Әйе, без Аллаһ Таала рәхмәтендә шикләнәгә тиеш түгел ләкин шул вакытта куркуда булырга тиеш. Бу инде ничек әйтик, шуңа күрә тигән намаз уку, намаз уку безне кайбер гынахлардан сакласа да, Аллаһ Таалага шану, ул инде безнең әйтик, галимнәрбез әйтү буенча, хадисләргә китергәнчә, инде Аллаһка ышанган кеше җәннәткә керер, ләкин җәһәннәмгә эләгү ул бик куркыныч нәрсә, алай үзеңне акларга ярамый. О, инде мәсәлән, әгәр дә икән, намаз сезне төрле төрле фахиш, нашар гамәлләрдән саклый дип, сүгүне инде нашар гамәл, киресенчә инде тәгъмәс укыган кешенең сүгүне намазда бәлки бер төрле хата бардыр, кимчилек бардыр. Бу кешене менә шушындый гынахлардан арынмау өчен булмасын инде һәр беребезгә гамәлләребездә ихлас буларга, гыйбадәтләребездә ихлас буларга һәм инде гынахлардан ярагы торган нәрсә Хәзрәт шундый бер кызыклы һәм авыр сорау, узын сорау укып күҗәсе рус булган фатирда буларга туры килә. Ашоу үстеле янында православия календар элеп тұрам. Дуа кылып киткән сайын күзем шул календарга төше. Ә анда аларның иконалары үзләренең дуалары суретланган. Дуа кылгандан соң күзем төшүп китеүе алар иконасына дуа кылган кылуга теңләнмиме? Күз төшүп киту бу гыйايبي эшме дигелгән. Безнең күз төшүп киту ул ничек Гайб эш түгел, чөнки син ялгыш кичип кетә. Анан соң бу төп сорауның төп җавабы инде ул ниятдән тора. Э, ул ялгыш гына дип бу сорау кеше. инде ялгыш болса, булса, куркынычы юк. Инде хатта, ялгыш түгел, махсус карасаң да бер нинди куркынычы шыда юк, чөнки син күңелендә бар ул Аллаһ Таала шанасын, намазларын укыйсын. юк. Қын, да, Анда хәтта әйтәләр иш, намаз укыр өчен чиста җир юк икән, син хәтта ширкәгә кириб, кирип, гырда рөхсәт булса, кая сүрәтләр юк, шул җирләргә кириб, син хәтта анда намазны укып чыгаласың. Бирендә мәшәкате юк. Менә аны анда әйберләрдән тартынырга кирәкми, чөнки киресенчә гырда син менә шулай шушындый күреп,

Инде алдыга сорау күшәбез. Шулай ук озын сораулар булган килгән хәзрәт безгә. Һич сөйгән ярымны оныта алмыйм. Аның белән мөнәсәбәтләребез үзелүдә үземне гаеплим. Гәрчә берничә мәртәбә кире дә кайтырып карадым, кавыштык та, ләкин юк булмады. Ә еллар һәм күңелемдә бар тик ул кызыгына. Ничек буларга? Ничек мөнәтәгә оныторга яки тагын нәрсә дигәндәй? Бик кызыклы сорау. Имен бу инде хисләр белән бәйле. Асылда бізнің шаригатьimizde, динебездә никохлашу дигән төшенчә бар шулай бит, агар дә син никохлашмагансың икән, син а ул кыз белән инде буларга ярамый. Бізнің инде тип нәрсә никох. Ләкин монда инде сүз on the straw on the түгел, а аны талкыш турында. Ул мен. Бер шундый кыска гына хатын қыз болған, Ул инде бик, бик, бик катыш ибер булган. Аның булган ире Анын ире шундай бик каты ямсыз болгон ди. шушы хатын-кыздан сырлар икән. Ни өчен син матур килеш, шундай шибер килеш, шундай ямсыз ир белән тарасың дип сораганнар ди. Ашбу хатын-кыз әйткән. Дәрслектә, матур, матур түгел, ә сөйгән матур дип. Ягъни мин тыштан матур булсам да, Меним эштәге җитешсезлекләрем бар. Ә ирем тыштан ямсыз булса да, аның эчендә бик күп фазилетләр бар. Аллаһ Тәгалә миңа элек кылган гынахларым аркасында шушындый ямсыз ир бирде. Һәм мин аның тышкы кыяфәтенә сабыр итәм. Ә ирем шушындый тәкъвалы булган өчен Аллаһ Тәгалә миңа минем матур хатын бирде. Ләкин мин ул минем эштәге җитешсезлекләремә сабыр итәм. Аллах тәлә сабыр иткеннәргә жәннәт бирәдер деген. Менә шушындый гади генә кыйса, ләкин аңлатып бирә нәсәне бөтен нәсәдә шушы гашыклыктан тормый. Әгәр дә син Аллах тәлә ризалыгы өчен никахлаштың икән, җаваплылыгыңны җавабың җаваплылыгыңны тотасың икән. Шушы тормыш иптәшеңне Бәлки сен ул гашыклык кисе югалыр, шулай бит. Ләкин син инде җавап алдың үз истеңә. инде Kıyamet gününe Allah Teala bizden anlamış için sorayacak. Şu sebeple biz şimdi o elikkege bulan nendiler ışırağın ıı, hislerini toktatıp, bitirip, sabır etip, şimdi bugün gün bizden yaşayacak diyeş biz. O aşıklık hissi bugün de bulurken mümkün. Anlarsın bir aydan belki sen başka kişiye aşık bulursun. Anlarsın bir iki günden tağın başka kibir de kürürsün bir kişinin. Гашик гашиклар артынан ул тормыш алай бармай. Шуңа күрә инде сабыр итәргә, һәм инде Аллаһ Таалядан шушы үзеңнең күңелендә шушы хисне җиңеп, инде хәлал якка юнәлтергә шушы әйберләрне. Әлки киләчәктә я хәйерле ни кысрап, хәйерле сырап үткәрәгәдер. Әйе, әмин. Алдагы сорау Кызлар белән танышканда, гәрчә ул кыз соф булса да, моңа кадәр башка егетләр белән очрашканын белгәч, күңелдә шитләшү хисе Танышларым, егітләр білән іширашып қара маған қызлар бағалар бағшысында ғана қалды инде алар дейб шайырып айтсилар дэ, шун дэй қыз білән ғана іширашысым киле. Кунгалим, қабул ита алмай. Бу, минам, ялғашлык ма? Ялғашам икен, нәсэ ашларге? Шушынды сарау бергенде, переншеден сарау туа, инде, бәлки, шушы сарауна берадыр, өзе идеал білған киш жаап итәсекелә бізді дөньяда кішләр идеаль түгел. Хәм һәр бер кешенең өз жеетешсізідеге бар. Әйтәдәич,ір идеал кеше гоөміе буя идеал хатын-қыз өзләгән деп. Хәм улны оттырмышының қырыз еткәндә тапқанда ләкин теге хатын-қыз ризалашмаған не ін? чінки ул хатын-қызда идеалаль өзләген икен. ә ул идеал болмаған икен. Шуны керә кішләр идеал бола алмайый.

шушынды, шушынды шундый яхшы Бір шынды шындый сахаба аның тұрмыш тешер бик шундый ашулы хатын екен, инде, бик ерли торган инде, кышкыра хатын икән. Ә ушындый бик тына, ошондый бик гади генә кеше икән. Хаманның кардашлары башка сахабалары те икән. И кардашым, ни өчен син айрылышмасын, отташламасын бу хатынны алып бисин үтәре Ул кеше әйткән. мин шушы хатынны

э шу була яракты гылайрак Бу кертәләр. Бы шыракта менә танышлар сүзән таңларгамы, әтиәнле сүзән таңларгамы? Әллә нир пайгамбарызын хадисы, дине, матурлыгы, дәрәҗәсе әле ки менә дине карап, менә шундый бәлки сифатларга карап, э-э, тирсайларга кирәкме? Менә, э-э, ослда күмәлдә, әлбәттә да болсын, Матур да инде яхшы гаиләдән дә булсын, яхшы нәселдән дә булсын дип. Әлбәттә беренче чиратта ана тора яши башлагач кына, тәҗрибәләр булгач кына бик күп еллар яшәгәч кенә аңлыйсың, иң беренче чиратта Аллаһ Тәгаләнең куркуга карарга кирәк. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләнең курка икән, пәйгамбәрбезнең сөннәтләрен калдырмый икән, әтиенесенә буйсана икән, әтиенесенең сүзенә чыкмаска тырыша икән, Әлбәттә бу кеше шикленмичә Аллаһ ризалыгы өчен аның белән никахлашырга кирәк. Әгәр дә Аллаһ икән, анардан намазларын укымый, һәм инде баш хага икән, димәк, әлбәттә бу кеше инде Аллаһ тәгәлән кеше кемнән курксын ди, шулай бит. Әлбәттә ул зулым итүче булырга мөмкин. Бәхетсез бер кеше, бер кешене бәхетсез итүче кеше булырга мөмкин. җавап инде ашық. Мене шун кызыклы қызық қысырау, донгыз дейді бізде харам ісапліні. Мусульман бандасіни аңа қоғаларға, аны асырарға ярамый. Еш қына, а не ішін бұл жан иясы дуняға яратылған икен. А бізді шулай сынарған ма дип ойлап қуям? Хазирад, дурсикті, не ешін донгыз іти жан иясы Раббабыз тарафында дуняға яратылғансан? Тигал, бір хуада... Әйтелмәгән инде бу бит. Ләкин шундый бер риwayat бар. Әйтелә Нух алейхиссалам заманында кашан Нух алейхиссаламга Аллаһ Таала әмер итте махсус киме төзергә шулай бит. Ул анда барлык хайваннарны парлап җиде һәм инде барлык хайваннарны анда киртте. Һәм инде бер ничә гаилә кирде кешеләр адам адам затларына, нимә, Шулай итеп, кимәдә Аллаһ Таала шулай ук анда дөңгезләрендә бар итте. Ни өчен? Шушы кеме ишінде болғанда, ол дұңғыз алар бетінде бар нәсенде ашый. Шушы башкалардан қалған тересілеріні, нашарлықларыны дұңғыз тирли ауырлар шықмасын үшін дұңғыз ашасын үшін аны яратты деп кетірілі бір ревайетті. Бу, бірден бір шушы демден бәйлі аңлатмайын деймі. Екенші яқтан ни не үшін ашыға ерамай үшін ке, оқытылы бізге құрында әйте, доңгызга харам дип шулай бит. Доңгыз шыргай арамын. Анан соң, э-э, станау ягынан да келгенде, биз күзәтә алабыз нәрсә, доңгыз бит ол теге бүтән нәрсәны ашый, тиз үрший. Анан соң ул бик соңды зур үсе яшлап бит, умыяны. Э-э, ул берни күп балалы шырлай бит. Бұл бір яктан санау да, икенче яктан Аллаһ Таала еткенге бойсыну да. Анан соң инде менә шөшәндәй аңлатмалар. Бу инде безнең

Тыйылган бит, ләкин кемдер кемдерне үтере бид, ох, алайса кешеләрне варлыğa китермәсә керек булар етек, аннан соң үтере алмаса дигәндә, шунда инде шундый сорау бир була. Без инде теге тыелган икән, теге кыска җавап, тыелган икән, без тыябыз иншалла. Э-э, микродулкынлы мичтә ризык ашамлык җылытуга мүнәсибәтле ул сәламәтлек өчен зыянлы дигән фикер яши. Дин дә яңа төр технологияларга караш нинди дип китерле. Әгәр дә дикторны бөтенбезнең нәрсәгәна яхазилат, хәтта смартфондар турында да. Әлбәттә безнең фән ягы алга бара, шлай бит. Энди ай сайын нәрсәдер яңа бирүләп чыгарар ди, 2 сайын дийтсек тә болаймы? Әлбәттә әгәр дә әдәм баласына шушы нәрсә файда китере икән, зорөр итми икән, әлбәттә булай бер ол Әгәр дә ул шаригатьә безгә каршы килми Гадетте галимлер не дип айте, анда айтылген агарда анда нишайдыр ел, аным дэн куланырға ол зарар кетерме дип айткен. Көп мэдер яр, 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 яр итырган. Аным дэн шуын кадар вақыт кулансаң, аным зарары эбик эз дилер. Лекен кишушы вақыттан көбірек кулана башласаң, аным зарары көбей адилер. Шуна көре агарда дейне біз жағындан неше керек. Мені агарда кеше, мәсәлән, тиз-тиз мәсәл җылтып алырга кирәк икән, әлбәттә ул белән куллана ала, шушы ярыган вакытта инде. Һәм ул зарарда булмый. Гыммән микродулкынлы миш ул биттеге даими кулланышка түгел, ул теге ашык, ашыкканда бер нәрсә җылтып алырга гына. Асылда бит инде без үзебезнең газ плитасында, электр плитасында мы җылтып алырга тиешбез. Ул файда, ну, зарар китерми. Ә менә микродулкынлы миш ул инде тиге ашыкканда гына. Һәм инде

э, балки хәтта ки бостурыуга без әле халылык комитеттан шакырып, ярам бирлешесез, балки хәтта ки алар инде ризыкларыны да, предметларыны да, җиһазларына иренеләр, халылыкка, халыр-харамлыкка, балки мәсәлән, шулыктагы микродулыкны пеште ни кыдар зыян китере, балки бер табипны шакырып, мон торашы яшербез әле иншалла. Ул мен, э, менә әйтілгән яңа технологияләргә караш нинди диеп. бит бик күп сезнечле без нинди критерий, бар универсал критерий дип әйтәгәндә, бу ярый, бу ярамый түгел, хәтта ки мәсәлән, бу күбрәк ярый, бу күбрәк ярамый, мәсәлән, шулай дип әйтәгәндә, ак белән кара белән генә түгел, ә менә шулай, бу күбрәк ярый, бу күбрәк ярамый дигән нинди яра критерийләр ясып бира алабыз. Менә без әйттек, гырда ниндидер нәрсә уйланып чыгарылган икән, Әгәр дә ул файда китере икән, zarar итми икән, һәм шариатбызга каршы килми икән, әлбәттә бу ярый. Безнең динimizde хәдәттә кешегә файдалы китере файдалы нәрсәләр бисә тыелмаган. Кешегә файдалы әйберләр, файдалы булган да ярый. Тыйла башлап қашан, качаң кешеләр ул әйберләр куллана белми башлый, хәминде зыян килә башлый. Мәсәлән, хәтта машинада, машинада, да йөргә ярый бит, йөргә ярый, ләкин нәрсә, огыдәләре бар, бит.

Бар халал ягы да, бар халал түгел ягы да. Хәтта телефон түгел, хәтта гади пшакта. Аның белән без ипидә кисәбез, халал ризыкта кисәбез. Гайбер киши җинәят тәкълирга мөмкин шулай бит. Әйе. Шуңа күрә кешедән тора. Әле шундый мисал ишеткә бар итеге, стаканны алыгыз дип инде Стакан үзе гайбле түгел, аңа нәрсә салуга карап инде, хәлбер саласыңмы, әллә ни су алып ишәсеңме? Әйе, шулай яктан карап әйтә дип әйтә Хәзрәт бер вакыт Барберга барырга туры келді. Бөт барбер шопка барып жирдириндэ Аллаһу алам. А ол меним рөхсәтимнен башка қошларымны қырқа башлады. Мен шундауғаны тоқтаттым. Ул тәртипкын салон бит деген болып инде, э, деди. Мен керекмей рахмат идем. Бу шырхта кимдәнин ди ғайып? Мендә ниндидер ғайып барма? Ғырды кишинин ироатның деп айтыды қошлары бикемсиз үсе башлый икән, ул шушы аны матур айтып җибәрү, ул тыылмаган. Чөнки әдем баласы матур бер хадисдә китерләнәсе дигән, инна Ллаху җамилун ухибул җамиль. Шлай бит тавытлары матур һәм матурлык ныарата. Без үзебезне пыхта ашыста йортәргә тиешбез һәм инде қошныда тигезләргә ярый матур әйтергә ярый, шушы рәхәтә қошаныл ямсыз, генә булган

Hıh. Qumman mesela qışqa qawğlara yaramay bitində, şundan da tək bi kemiz bu mağan şıraqta. Na badırlar onu bilməsələr, biz alarga aytığa tikşman turunda. Əlbəttə, əlbəttə, əlbəttə. Gadiqni şeş toruşqanlarda qışqa timilər. Ay ay. Şeş qışqa ümumən bir kimdə timi yoxardısin, etməsən özün. İyə. Lakin bu şıraqda yoluşdu değan bit. Şuna görə indi doldurış işləgən aytğan kindürüş. Юлкым. еш вакытта кара булып йөрсин әле дим. Динебез моны тыя икән. Сақалыны тәртипкә китерү генә була түгелме инде бу? Бу гаиб мәне диелгән. Гыммен бер хадистә китерелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән. Ок, менә шушы шал шаллык шал җыннарыгызны, шал сакалларыгызны, шал чәчләрегезне Йылкымагыз, дөреслектә алар сезнең нур, нурыгыз дигән. Шонкәр әгәрдә кеше мусламан икән, шал шал агарган, шал, шал төскә кергән инде шәшләре бар икән, сакалары бар икән, уланы йылкырга тиеш түгел, чөнки ул нур була кыямәт көндә. Һәм инде шушы анда китерлә шушы шал сакалларының, шал шәшләренең саны буенча кешегә изге гамәлләр язылыр дигән бу термизировкатларында кетеләш бу хадис. Хәм инде элек أشбу мәнабу сорауны бирүче кеше без агар дә белмәң булсаш, шу шайберләрдә, менә шулай дип әйтәбез, бер дә бу сорауга кәракмы? Юратка ул ямсызлык бирми дип әйтәбезме? Хәм инде э элек калган булсагыз, хәзер инде өлкәмәгез. Шу сорауның итеп, намазда булмаган мусламан кешесенә, диндәге мусламан кешесенә кебек сакал үсте йеру рөхсәт ителәме Без инде мусульманнар мусульманнарга нишек устерия и кенекне бля без шлаби без инг шаригате безде ите эбаягна ите киттик мне башка срауда пхте эдабле тертипли булрати ештипим. Агарда мусульман тулк шесиде без инг кивек инде сакаллар устерсе. Альбатта бу кирсинчек куркем хамер буа. Мандаре намазда булман, лекин мусульман кшесто насубар хазрат. Аллах булгаш инде

Алдаға сұрау, кул сузып тұрған хар бір кішіге садақа салып кетарага керек деп білем. Куби шырақта салмыша узам. Сәбәбі шарлатаннардыр инде енді болар деп, күнда шушы урында басып тұралар деп узып кетам. Хазират, мен хақлы тугіл Алар ақша ашлаушилар болғаны шырақта да, кулларын сузып тұрғаш, мен біз кушқан аларға садақа салып кетарага тигеш Инде балки закат хилэ фонды мен аны моны ээ тикшергәндер дәле шу инде бу безнең соңгы сорау бу ул генә тапшыруда шуның да тамамлыклы иншалла. Ээ агар кеше агар дә кеше шушы садака җыеп йору белән шөгырьләнә икән, һәм ул аның кесеп усулы икән, ул шартта андай кешегә садака биру макрух. Ярыймы? Ярыймы дип инде тиге ничек мәмәл булмый, әйме? Һәм

Ну, якынча, шун дуя рақ мағанады. Тарналып біткен, теге, емсіз қиафетті болырлар дейлген. Хам, біздің халқымызда шынды ғибарады қалған әлі. Бір уақытыны бізге фондқа келген еді бір ханым. Ол енді бұаяқларынан әйтте ол айтты, бейтімні ертіп сізге келдім әлі деп. Мені бұл шушы ғибарай енді мені ғажепке қалдырды. Біздің халқымызда да шушынды ғибарай қалған, ол қайын қалған, дейіне бізден қалған. Хам енді а шынлап та шушлай, ерген сыранып кергән кешеләрнең кыямат көннәре кыямат көнне битләре ямсүз кияфәтдә булыр, тырналган булар бу юнда ничек әдек күргән мәгълүмат түгел. Беренчедән аңдый кесеп белән шараларга ярамый, икенчедән аңдый кесеп белән шөгыльләнүче кешне беләбез икән, инде аңа шушы кесепне аклауга аюл куйрыга тейштү гөл, безәң бер мәскә тейш. Безәңә килеп аңалтыра тейш, мәсәлән, идегиз без сизге эш табырга тырышабыз деп эгерде билесиз экен андай кишиге мен ошо аңлатсам ул тыңлар деп албетте аңлатасыз инде эгерде мисалан гадатта алар бетинде билерлер алла ярам икәнлекне көбүсүнчө беләләр билгеч инде ишиге тик алар айтырга мүмкиндер мисалан алайса мен башкача болуш деп алайса акча табып алышасыз келмесе айда мен иш бир эгерде иш табып бир ясырай экен албетте бул бик көркөм болот лекин көбүсү кайберләре инде эштә кирәкми, киресенчә аларга менә шулай җиңел, алай кәсеп итү җиңел. Без алай аларга бергә тиеш түгел. Инде менә сез закат хәзрәт закат. Инде сез менә закат хәйри фонды белгеше буларак, мәсәлән, без шундый кешеләрне күрсәк, без әйтә Менә монда хезмәт төшә дигән закат хәйри фонды бар, бергә шунда дип сезгә андый кешене алып алып килә тик ни тәсез дигән. Әлбәттә, әлбәттә, әгәр без беләбез икән, бик каты авыр хәлдә, аның инде тормыш сыны икән, Аллаһ Таала сынау җибәрде икән диме? Ул әлбәттә анарга әйтеп була, менә зәкат хәйрия фонды бар. Әрдә ул инде теге шунлап та ихтиҗ бар икән. Әрдә ул кайбер кешеләр битәр уяла безгә килергә. Уяла ул әйтә, менә минем күп кешелек кеше әйтә, менә минем шундый кешендәй кардәшем бар, яисә шундый шундый апам бар, ләкин ул сезгә килергә уяла. Мен мин аның өчен сезнең сезгә килдем, аның өчен сорасам буламы дип. Әлбәттә була, була. Без инде анарга ничек булдырабыз, шуңа ярдәм итәргә тырышабыз. Ул инде дөньяда хәлен бел булмый. Бүген бар иртәгә юк. Шуңа күрә бер дә ярга Безгә килеп, инде без аңа вакытлы шәһәр ярдәм итәбез. Аннан соң инде ул кеше аякка баска, инде үзе дә дөньясын алып бара ала берсә. Иншалла. Шушындай югары нуктада әйдәгез иншалла бүгенге тапшыруны тәмамлыйк. Алла Таала һәрберезгә шөңеллек, берсен һәрберезгә байлык, хәерле байлык, берсен хәерле ақыл бесин дигәндәй. Бүген безнең тапшыруда сезнең сорауларырга җавап кайтарды. Назаретнең Зекәт хәйрия фонды бүлгəsi Динар Хәзрат Зияддинов Динар Хәзрат инде алдағы шура шура кадәр дип сез белән соблашбыз. Сәлам алейкум урахатуллахи ва баракатух. Уа Хөрмәтле Хәзер ТВ тамашачылары, эфирда Имам Мансури тапшыруы иде. Әйткәне без сездән килгән сорауларга шушында остазларыбыз белән җавап кайтаратарын тапшыру. Иншааллах, әле сорауларыгыз калган мисалларны узнаем у Имам Сабашка Хәзер нуктару дигән электрон адреска юллый аласыз. Без исә шушы тапшыруны төшә торган команда сезнең белән сау Киләсе шуңа кадәр ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.